Min Muhittinova Regina bulam, һәм мин блогер. Блогер булырга иң беренче теләк кирәк. Блогер булыр өчен тырышлык кирәк. Һәм дә инде 24 сәгать буе сезнең телефоныгыз үзегез белән булырга тиеш. Любой кызык, кайбыранда, любой анда теге ничек әйтим, үзеңә килгән идеяларны төшерергә, менә блогер эше бик кыен инде. Блогер булып була. Ну, аның өчен тоже тренировать итәргә кирәк, заниматься итәргә кирәк. Бердә җиңел эш түгел. Белемне арттырып тора кирәк. Белемнәрне арттырып тора кирәк, әлбәттә. Блогерга яхшы качественный телефон кирәк. Утлар булса бик әйбәт инде, шундый, ну, теге блогерлар миллионниклар алар инде, аларның оборудованиелары, кешеләре дә бар дигәндәй, безнеңгә инде телефон булса, ут булса бик әйбәт. Кеше безнең яратып карый, простойлык кирәк, алай бер нинди шундый кыйнамыр кирәк. Телефон качественный була тиеш. Әлбәттә, була. Эшкә кадәр, эш вакытында да кайчакта кызык моментларны төшерәбез, потому что мин культурада эшләгәчтән, минем кызык моментлар бик күп. Анда безнең кызык кешеләр бик күп. Алар шундый кызыклар инде барысы да һаман театр уйнап йөриләр. Менә шундый моментларны төшерәбез без. Аннан соң инде идеядә минем гаиләм бик каты, күңелле, кызыклар, ирем дә үзенә бер төрле, кызым да үзенә бер төрле. Менә сестренка братчиклар гына төшми бик ялалар. Булай бик тә бездә кызык. Пойлы белән без блогерлар ди. Блогер өчен менә кызлар белсәгез, мин инде НЛ-дан башладым. НЛ-га хәтле мин кертәйм инде. Анда инде кызык-кызык әйберләр тоже була иде инде. Үзебез кызык кеше булгачтан. Аннан соң инде чынлыкта да тотындым НЛ-га эшкә кергәчтән. Анда безне укыталар. Укыткачтан инде барысында аңлап, биш теге тонкостларын биш аңлап менә шулай торып кирип киттем мин. Һәм миңа шуның хәтле ошады. Һәм дә инде кешеләр шуның хәтле позитивныйлар. Алар мине мактап тора. Мин мактаган сайын чыгасы килеп тора. Илһамланып тора мәйнәгә. Минем блогым белән акча эшләү мөмкинлеге бар. Минем подписчикларым да күп, һәм дә инде караучыларым да бик күп, бик тә яратып карыйлар. Мин инде иң беренче очракта НЛ белән заниматься иткәчтем бит инде. Мин анда яхшы акчалар эшлим, Аллага шөкер. Чынлыкта да продвигаюсь дигәндәй, үзем кулланам, үзем кешегә күрсәтәм. Кеше просто мин куллангач, значит, миңа ышанып, үзләре дә алалар һәм результат алалар. Һәм дә инде рекламалар дигәндән, рекламалар тоже куябыз. Рекламаларны инде мин тырышам теге үзем ашап карап дигәндәй, сатып карап, проверять итеп карап инде шулай гына. Булай, була акча эшләп. Блогер булу хәзерге заманда бик тә файдалы дип уйлыйм. Чөнки менә мин, например, үзем блогларны илүзәтәм эшкә карыйм бит инде, татар блогеры. Менә алардан безнең райондагы бит инде. Алардан мин менә рекламалар куялар, менә балага, например, элементарный бер кием кирәк, акциялар бара анда. Бит инде кыйбатлы киемнәр алмыйбыз балаларга. Балаларга алабыз яхшы кием булсын, тик инде теге барыбер бәясе әзрәк булсын, арзанрак булсын, чөнки һәрбер кеше хәзерге заманда кредитлар түли, акчалар юк дигәндәй. Все равно. Балалар да булса, үзеңә дә шул киемне экономный итеп карыйсың, качественный киемне барып карыйсың. Теге кыйбатрак булса да, конечно, аласың барыбер, сиңа ошый икән. Менә шундый яктан, аннан соң менә врачлар ягыннан тоже бит инде хәзерге заманда кешенең сәламәтлеге бик тә кирәк кешегә. Сәламәтлек ягыннан тоже кешеләр бик тә менә врачларның, яхшы врачларын таба алмыйлар.
Блогерлар шынында да, менә без, например, менә мин күбесенчә косметологка, шул врачларга, менә шул блогерлар аркылы керәм, карыйсың, изучать итәсең, потом инде алар белән теге элемтәгә чыгып, янда барып киләсең, үзеңә кирәкле врачлар, косметологлар, бу әйбер инде. Бик тә полезный дип уйлыйм мин блогерларны, бик яратып карыйбыз. Бик тә ошый миңа блогерларны карарга да, үземнең аудиториямда бик ошый, бик интересно. Проблема дип уйлыйм, Instagram битеп китте. Instagram битеп китү инде ул все равно күп нәрсәгә минус куя. Шунда да менә блогерлар бит инде в основном алар эшли рекламаларда, акчалары кими дигәндәй. Но башка соцсетьләр бар, конечно. Анда да эшләп була. Тик инде Instagram все равно продвинутый, шун рәхәт инде анда. Анда ияләшкән уже, анда белмим, теге комфортно. Реально анда комфортно. Ну, тагын ниндиләр бар инде, шул бит инде яратмаган кешеләрен сине блокировать заблокировать итеп куялар бит инде. Андай белән бар инде проблемалары. Но минем тутвейтым булмасын, блокировать итмәсеннәр тагын. Вот шул. Син. Бик тә тырыш кешеләр, потому что блогерлар иртә таңнан алып кичкә хәтле эшлиләр. Һәм дә инде үзләренең акчаларын, үзләренең эшләрен алар чынлыкта да тир түгеп эшләп алалар. Анда силәргә дә кирәк, анда елмаярга да кирәк, анда маймылланырга да кирәк, анда шул вакытта аңлата да белергә кирәк. Шул вакытта иртүк торырга, специально иртүк торасың, һәм дә инде үзеңнең блогка чыгарга темаңны bir kağızga yazıp koyasın, например, просто NL boyunca mindanda, или продукция boyunca, или просто bir нәрсе кешегә рекламировать итәргә кирәкме, анда барырга, аны барыр өчен башта язырга кирәк, үзенең башыңа кертергә кирәк, эмоциялар үзеңә создавать итәргә кирәк. Потом менә шулай итеп әкренләп блогта чыга, ике кеше ярата сине. Шул тырышлыгың аркасында, постойның аркасында. Шул да бар, шул менә ничек әйтәләр бит, теге ясалмалык сразу күренә дип. Менә ярып кеше корга ярап, менә шундый естественно, син шикелле шундый естественно. Ой, хейтерлар буенча инде иң беренче бит инде мин булай гына снимать итәем инде. Аны аңларга кергәчтән, башта әнә турында тотындылар, аны гаиләм турында тотындылар, потому что мин блогерлар бит инде алар гаиләсендә күрсәтә. Ул бит инде беренче ирләргә дә неприятно дигәндәй, семьяга да неприятно. Теге синең окружениедагы кешеләргә дә неприятно төшерү. Ну просто кеше ияләшмәгән. Ияләшкәч менә минем ирем хәзер ияләште инде, аңа барыбер. Я төшү дип иногда әйтә инде, иногда качып кына төшәм дигәндәй. Сиңа наоборот стимул биргән хейтерлар бар. Һәм сине топ-топ аккан шундый хейтерлар да бар. Ну, башта инде мин теге җаваган чакларым да булды. Булмады түгел. Җылый идем, аннан соң инде әнием успокаивать итеп инде, шулай итеп, уже ияләштем дигәндәй, анда күп итеп тоже подписчикларым успокаивать итә, көнгә ничә анда 20, 30, 40 та теге язучылар булай, шуны успокаивать итә. Кайчан да өлгереп тә булмый иде шуны хәл успокаиваниегә. Шуның хәтле теге әшәке телле кешеләр бар. Миндә генә түгел, бөтен кешедә. Но алар үзләренчә яши, алар үзләренчә теге ничек әйтим, вампирлар деймисең. Шул вампир булып кан суыралар, ну. Да ладно. Аларга турышлай эшли, алар шундый кеше яшәсеннәр. Мин хәзер игътибар итмим, мин хәзер елмаям, кызык, миңа веселить итеп йөрим, якыннарыма сөйлим, алар белән көлешәбез инде, менә шулай хәзер. Шундый хейтерлар бик бір кланнан керә, икенчесеннән чыга хәзерге вакытта инде. Булай бар. Хәзер дә бар. Блогерның уңышы простойлыкта дип уйлыйм мин. Чөнки чынлыкта да мине, например, мин бер кайчан да кылмыйм. Ну, булай инде видеолар кылган, видеолар, ну, минем чын йөрәктән чыга тоже. Просто теге көлдертергә кешене дигәндәй. Булай мин чынлыкта да простой, мин простойлаша алып барам, үземнең телемдә алып барам. Мин иногда теге
Сүзімді сөйлеп бітірмеске мағыны мені кіші принимать етем, мені кіші ярата, мен оларны яратам, мен оларны яратып тішірем. Мен шушы видеоларны яратып тішірем. Һәм дә инде кешеләрнең сүзләрне яратып принимать етем. Һәм дә инде кешеләр мине, наверное, менә шу простой, шын йөрәктән булганга, һәм дә инде мин идәгә менә, например, мойны чәчләремә күрсәтәм. Поразительно. Бір қарағанда бит инде, ой, блог булгаштан битләрен юырга кирәк, чәчләрен тарага кирәк. Вакытта да без бит иртәдән алып кичкә хәтле кайбер көнне чәчне тарамыйбыз, чәчне җумыйбыз. Шул балалар, например, авырый икән. Анда нәрсә? Анда баланы карыйсыңмы, чәчен карыйсыңмы, үзең карыйсыңмы? Мин просто үземнең чынлыгымны күрсәтәм. Чынлыкны күрсәтеп, шул вакытта чәчеңне куйсың да, карыйсың да, бизәнәсең дә инде. Чынлыкны күрсәтеп, наверное, менә шуңа күрә мине яраталар, шуңа күрә мине кирип карыйлардыр дип уйлыйм. Потому что мине подписчиклар булмаган кешеләр дә карый. Мин теге карап алам да, кемнәгәндә мин белмәгән бер белмәгән кешеләр дә карый мине. Yok, мен яратам, булай блогны алып барырга яратам, но иногда вакыт булмаган көннәр була. Һәм шуны төшерәсе килә, конечно, вакыт булмаган көннәдә. Тик инде менә, ничек әйтим, иногда төшерәсе килми, инде менә настроениегә карап та була. Но именно если син блог белән заниматься итәсең, икән, син төшерергә кирәк. Потому что кеше сине көтеп тора. Потому что кеше һаман нәрсә эмоциялар көтеп тора. Чынлыкта хәзерге заманда кешеләрнең менә бу бит сугышлар аркасында кешеләрнең реально настроениелары юк. Менә бу блогерларны карап, анда маймылланганнарны карап, или просто карап ял итәләр дип уйлыйм мин. Мин үзем дә шулай ял итәм инде. Менә бу сугышлар белән бит инде, ул бит инде балалар, аналар бит инде хатыннары калган, алар бик каты переживать итәләр, бик каты. И безнең белән тынычланардыр дип уйлыйм инде. Шуңа күрә көн сайын надо заниматься блогерством. Эмоциональная разгрузка. Кешеләргә дә шулай, кеше әйтәм, син белән ял итәм диләр, мин син көн сайын карыйсым килә дип әйтүчеләр дә бар инде. Кемдер яратмыйдыр инде, кем белгән. Бардыр инде андый кешеләр. Яратмасалар да карыйлар бит алар. Онсы да бар бит. Ну ничего страшного. Блогер булган кешегә мин әйтергәм иртәрәк торырга, иртә торырга, чөнки чынлыкта да иртәнге якта просто, например, кояш чыкканга карыйсың икән, ул уже матурлык и уже син аны кешегә күрсәтәсең. Кеше чынлыкта да аны бит сәгать 5-тә торып, например, кеше тормый, менә синнән күрә дә, ой, как красиво. Менә миңа иртә торырга кирәк дип әйтә. Уйлый, например, менә шундый әйберләр була бит инде. Аннан соң тырышлык, чынлыкта тырышлык. Тырышлык булмаса булмай. Тырышсаң, барысы да була. Ирәнеп тә була, сөйләп тә була, сөйләргә дә өйрәнәсең, язырга да өйрәнәсең, уйнарга да өйрәнәсең дигәндәй, шулай актерлар да булып китәләр, актрисалар да булып китәләр бит инде. Шулай ашарга да пешерергә өйрәнәсең. Шул өйрәнергә, развиваться итәргә советую. Мин теләкләрем бар. Без инде елмайып яшик дип уйлыйм. Елмайып яшәсәк, тормышлар да бик әйбәт була.